Эшлекле сөйләшү бер якта фин ширкәте вәкилләре, икенче якта Татарстанныкы. Финляндиягы үз продуктларын монда киң җәелдермәкче. Сидклентек ширкәте көнкүреш һәм сәнәгать калдыкларыннан икенче чимал ясарга тәкъдим итә. Мы говорим о возобновляемом вторичном сырье. Без икенче чималны торгызу һәм энергетика буларак куллану турында сөйлибез. Татарстанда чүп буенча эшләүче төбәк операторлары белән кызыксынабыз. Тәкъдимнәребезне иртәгә президентка җиткерәчәкбез. Чүпне айыру комплексларын төзү, ягылык җитештерү һәм аны куллану оештырасыбыз килә. Финляндия эшмәкәрләре көнкүреш калдыкларыннан тагын да чимал ясарга тәкъдим итә. Бу хакта әле быелның апрелендә килешү төзелгән иде. Казан энергетика университеты базасында циркуляр икътисад үзәген булдыру турында сөйләштеләр. Аның белән Финляндиядагы зур үзәкләрнең берсе Цитра тикшерүне үзәге шөгыльләнә. Һәм менә Финляндиянең Россиядәге елчесе Мика Хауталаның эшмәкәрләр белән Татарстанга килүен, элемтәләрнең көчәю турында сөйли. Ул бүген фин тәҗрибәсе белән таныштырды. 20 ел элек чүпнең 60%-ын чүплеккә ташлый идек, хәзер 1%-ын. Чүпнең 58%-ы яндырыла, 41%-ы икенчел чимал буларак кулланыла. Бүген Финляндия экология һәм чүпне эшкәртү ягыннан иң алга киткән илләрнең берсе санала. Анда 9 чүп яндыру заводы эшли. Ул үз чиратында энергия буларак кулланыла. Фин җирендә бүген хәтта кулланылган майдан яңадан май ясыйлар. Сегодня мы поговорили с представителями как раз Татнефти. Без бүген Татнефть вәкилләре белән сөйләштек. Без уртак предприятие булдырырга телибез, чөнки без бөтен Скандинавиядән май җыябыз. Бүген Россиядә моның белән шөгыльләнмиләр. Зур компаниялар тоталар да нефттән май ясыйлар. Тирәнгә урнаштырыла торган контейнерлар, каты калдыкларны эшкәртү һәм башка тәкъдимнәр аларны республика җитәкчелегенә дә җиткерәчәкләр. Хәзер Россия белән Финляндия арасында икътисади мөнәсәбәтләр ныгый бара. Узган ел товар әйләнеше 9% артып, 12 миллиард еврога җиткән. Айза Шаймарданов, Ильшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Смотрите все новости дня, программы и фильмы в наилучшем качестве на YouTube-канале ТНВ. Подписывайтесь.